Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Аделя Бірханова. Зейлелер бейік жеңінің 79 жыллығын белгілеп өттілер. Үзек мейданда бәйрәм парады, аннан соң озатлық кетіруші солдат хайкалі янында тантаналы митинг узды. Шарадан біздің репортаж. Внимание! Парад! Равней! Жеңу күніне бағышланған парадны Зей районы башлығы аша. Шахарның үзек мейданында тынлы оркестр яңғырый. 9 майда Зей жеңу күнін қаршылады. Инді 79 тапқыр илебіз бұл бәйрәмні белгілеп өтті. Флаг Заинского муниципального района в надежных руках будущих защитников нашего Отечества. Аннан соң колоннада Бейік Ватан сугышының барлық фронтлары, флаглары, мейдан буйлап оешма предприятие коллективлары ныклы адым белән яшь буын, мәктәп укучылары, уку алдынгылары, яшьләр хәрәкәте лидерлары һәм кечкенә патриотлар атлый. Тантаналы марш белән мәктәпкәчә белем бирү. Бәйрәм хәрәкәтен гадәттән тыш хәлләр, яшар миячеләр, сугышчан бердәмлек, автотехникалар колоннасы дәвам итте. Зей районы хезмәт коллективлары бердәм булып парадка кушылды. 101 яшьлек Бейік Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева да бәйрәмгә килгән. Аның чарада булуы җиңү көнен тагын да ямьләндерде. Ничего, нормальная, жива и здорова. Надо развивать маленько, да работать, нечего сидеть. Җиңү бульварында ватан азатлыгы өчен көрәшкән бабайлар, әтиләр, абыйларның фотосурәтләре. Үлемсез полк чарасын үзәк китапханә шул рәвешле оештырырга булган. Дорогие заинцы и гости района, уважаемые ветераны. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында җиңү көне хөрмәтенә тантаналы митинг узды. Беренче рәтләрдә бөек җиңүнең 79 еллыгын каршылаучылар. 4 ел дәвам иткән кан куйгыч дәһшәтле сугышта районыбыздан 11600 кеше катнашкан. Аларның 7410-сы фронт кырларында ил азатлыгы өчен башын салган. Зейлеләрне җиңү көне белән район башлыгы тәбрикләде. 9 май илебез халкы өчен тантана көне. Моннан 79 ел элек бу көнне кешелек тарихындагы иң авыр, иң куркыныч сугыш тәмамланды. Без бүгенге буын вәкилләре ил азатлыгы көрәш өчен көрәшкән һәм сугыштан соң авыр елларда илне торгызуда өлешен керткән һәркем алдында шиксез бурычлы. Татарстан рәисе исеменнән тәбрикләү хатындагы җылы сүзләрне район кураторы Иван Гущин җиткерде. Победа была завоевана дорогой ценой. Нет семьи, которую бы не затронула Великая Отечественная война. Память о ней дорога каждому из нас. Только из Татарстана на фронт ушли 700 тысяч человек, более половины из которых не вернулись домой. Благодаря несгибаемой воле и сплоченности всего народа, стойкости фронтовиков и тружеников тыла, их самопожертвованию удалось отстоять свободу и независимость нашего Отечества. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов, район хәрби комиссары Айрат Әгълимҗановтан котлау сүзләре, яшь буын вәкилләре исеменнән рәхмәт сүзләре яңгырады бу көнне. Зәйлеләр сугыш кырларында һәлак булганнарны, вафат булган ветераннарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Сугышта һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алыйк. Азатлык китерүче солдат һәйкәленә салынучы чәчәкләр дә кешеләрне тынычлыкка өнди сыман. Исән калган ветераннарыбызга кадер-хөрмәт күрсәтергә соңламыйк. Без алар алдында шиксез бурычлы. 8 майда иске зәйлеләр дә бөек җиңүнең 79 еллыгын каршы алды. Бистәдә зур әзерлекле бәйрәм тантанасы узды. Җиңү көненә багышланган тантаналы чаралар гадәттәгечә иске Зей бистәсендә башланды. 8 май көнне биредә бөек җиңүнең 79 еллыгы уңаеннан митинг узды. Дәһшәтле еллар авырлыкларын үз җилкәләрендә күтәргән сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балаларының урыны түрдә бүген. Аларга өстәп махсус хәрби операциядә һәлак булган егетләрнең әниләренә дә хөрмәт зур. 9 май бәйрәме белән район җитәкчелеге тәбрикләде. 9 май илебез халкы өчен тантана көне. Моннан 79 ел элек
Бу көнне кешелек тарихында иң авыр, иң куркыныч сугыш тамамланды. Без бүгенге буын вәкилләре ил азатлыгы өчен көрәшкән өчен сугыштан соңгы авыр елларда илне торгызуга өлеш керткән һәркем алдында шиксез бурычлы. Алар ирешкәннәрне саклау һәм килер буыннарга тапшыру безнең өчен һәрчак намус эше булды. Сейчас на полях сражений специальной операции ваши внуки продолжают ваше дело и принесет наш победу. Еще раз всех с наступающим праздником. Дәһшәтле сугыш елларын чагылдырып сәхнәләштерелгән тамаша тәкъдим ителде. Хәрбиләр өчен Маскировка шелтәре үрүче волонтерлар хорын халык бик яратып кабул итте. Каенкай балалар бакчасы беренче мәктәп коллективы да күркәм чыгышлар әзерләгәннәр. Ил азатлыгы өчен геройларча һәлак булганнар 1 минут тынлык белән искә алынды. Тантаналы шара Бөек Ватан сугышы батырларына, тыл хезмәтчәннәренә дан җырлаучы һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 9 май Бөек җиңү көне Зәйдә күпсанлы чаралар белән билгеләп үтелде. Иске Зәй халкы быел беренче тапкыр уздырылган автойөришкә кушылды. Дистәгә якын машина сугышта катнашкан бабаларның фотосурәтләрен ябыштырып, Иске Зәй урамнары буйлап узды. Әлеге чарадан булыр киләсе видеоязма. Бер туган Гөлсинә Габдуллина белән Гөлзифа Шихапованың бабалары Бөек Ватан сугышыннан әйләнеп кайтмый, хәбәрсез югалган. Бүгенге чарадан алар да читтә калмады. Кадерле кешеләрнең фотографиясын машиналарына ябыштырып, җиңү көне уңайыннан оештырылган автойөришкә катнаштылар. Безнең әтиебезнең атасы, безнең бабабыз инде ул сугышта 41 елны ук киткән, 43 елны пропал без вести, и вот безнең фотографиялар әллә нәрсә күп түгел инде. Автомобиль колоннасын Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музее оештырды. Хезмәткәрләр үзләре дә чарага битараф булмаган һәркем патриотик чарада катнашты. Музей шулай ук җиңү тәрәзәләре бөтен Россия акциясенә дә кушылды. Ветераннарны онытырга ярамый. Шуңа күрә без коллектив Заянский краеведческий музей белән кушылабыз акцияга Окна Победы. Без ветераннарны җиңү көне белән котлыйбыз һәм аларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Автоколонна Бистә үзәгендәге һәйкәлгә таба юл тотты. Бөек Ватан сугышында ятып калган иске зәйлеләрне искә алу, чәчәкләр кую белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 11 майда Зәйнең старт спорт сәламәтләндерү комплексында спорт остасы Шамил Сәләхов истәлегенә көрәш ярышы узды. Әгәр исән булса, Шамил Сәләховка 12 майда 71 яшь тулган булыр иде. Район үсеше өчен төзелеш, авыл хуҗалыгы, спорт һәм башка бик күп тармакларда зур көч куйган мөхтәрәм зат зәйлеләр күңелендә саклана. Аның үрнәгендә яшь көрәшчеләр тәрбияләнә. Көрәш турнирыннан безнең репортаж. Келәмдә яшь көрәшчеләр бил алышы. Спорт остасы Шамил Сәләхов истәлегенә узган көрәш ярышлары республика спортчыларын бер мәйданга җыйды. 13 районнан килгән 170-кә якын көрәшче җиңүче исеме өчен бил алышты. Ярышларны тантаналы ачу чарасында Шамил Сәләховичның якыннары, дуслары, хезмәттәшләре катнашты. Великий, выдающийся был человек, как борец, как руководитель, как друг. Бескомпромиссным, честным, справедливым. Шамил Сәләховичның эшләгән эшләре Илиса Португал районының көн дәвамында фотостарыбыз сөйләшәбез. Яшь батырлар сезгә, сез безнең киләчәк. Менә сезнең арада кайчандыр ул вакытта мондый матур заллар булмагандыр. Шамил исемле яшь егет 17-18 яшьтә басып торып, көрәшә башлап, Россия, Татарстан чемпионы булган. Бик зур җитәкче булды, академик булды. Без сезнең арада инде шундый көрәшләрне көтәбез. Ярышлар 15 авырлык категориясендә яшүсмерләр арасында узды. Яшь спортчылар матур көрәш алымнары күрсәтеп, югары уңышларга ирештеләр.
Татарстанның атказанган төзүчесе ирекле көрәш буенча СССРның, милли көрәш буенча РСФСРның спорт мастеры Шамил Сәләхов бүгенге яшьләргә һәр яклап үрнәк. Район үсеше өчен төзелеш, авыл хуҗалыгы, спортта зур көч куйган мөхтәрәм зат зәйлеләр күңелендә саклана. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Бүйік жиңу көне уңайынан Зәйнең спорт сөюче актив мәктәп укучылары ГТО нормаларын тапшырдылар. Фестивальның максаты бер сәламәт яшәү рәвеше алып бару. Сегодня у нас проходит легкоатлетическая эстафета, результаты которой пойдут в зачет комплекса ГТО. Также ребята сдадут нормативы на гибкость и на силу. Һәркемгә күнегүләр бер төрле. Укучылар урыннан озынлыкка сикерү, алга иелү, кулларга таянып җирдән күтәрелү кебек физик күнегүләр үтәделәр. Төрле дистанциягә йөгерү буенча да үзләрен сынадылар. Егетләр кызларның ныклы әзерлекле булулары сизелә, һәр кайсының сынатмаска исәбе. Һәр мәктәп командасы сынауларны уңышлы үтеп, җиңүчеләргә медаль һәм грамоталар тапшырылды. 2024 елның 2нче ярты еллыгы өчен Зәй фыклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу дәвам итә. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, тиз арада район басмаларына язылып калыгыз. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам, сау сәламәт булыгыз.